Исәнмесез, кадерле дусларыбыз. Күптән каналда татарча сөйләмәдем. Менә шуңа күрә инде мин әйтәм, татар кешеләре русчаны яхшылап аңламый торган кешеләр, бәлки соңганнардыр минем чыгышымны дип язырга уйладым. Тагын бер кат сезне сәламлыйм. Татарстаннан Мустафина Фәйрүзә Вәсим кызы. Әзрәк яңалыкларны сөйләп китмәкче булам үзебезнең татар телендә. Безнең каналда караучылар үпкәләмәсләр дип уйлыйм инде, үзебезнең телдә дә сөйләргә кирәк бит инде. Нинди хәлләр дөньяда барганын, нинди хәлләр дөньяда булганын. Кадерле дуслар, кайберәүләрегез бәлки белми дә торгандыр инде, кемнәрдер карый инде безнең каналны. Дөньяда тынычлык юк. Бу күзе алдау гына телевизорлардан мотор иттереп, нинди безнең армиябыз көчле, нинди вооружение дип, кешене иллюзияга бирелдерә торган чыгышлар телевизор экраннарында сез көндә күрәсез инде. Менә шуңа күрә сезнең теге нигезне татарча әйткәндә ничек була инде ул? Бдительность усыпляется. Шуңа күрә сез чын барлыкны белмисез. Чын барлыкны без үзебез беләбез. Менә алып баручылар бу каналны Татьяна Александровна, менә мин кайда нәрсә барганын, кайдан информация алырга икәнен без белеп торабыз. Если сез безнең каналга язылып, яңалыкларны тыңлап торсагыз, менә ул дөрес яңалыклар була инде. Телевизор экраннарында сез дөреслекне ишетмәссез. Анда аны мотор иттереп бизәп, журналистларга ялган ниләр, текстлар биреп, аларны укырга мәҗбүр итеп, менә шулай иттереп телевизордан сезгә мотор тормыш, бәхетле тормыш турында информацияны яудыралар. Чынбарлыкта бу алай түгел. Менә соңгы вакытта дуслар, Россия Федерациясе, Сызык Россия дигән ил бар дип бит инде безне күндерделәр име башларга. Керттеләр шуны, бу ялган, бернинди законнар да юк, бернинди конституция да юк бу. Управляющий, идара итүче компанияның менә 28 ел буена безнең шундый адашу юлында булганны хәзер без төгәл генә ачыкладык. Моны безнең идара итүче безнең Татарстан Республикасындагы урыннарда, районнарда, шәһәрләрдә, даже президент аппаратында да белеп торалар. Менә 15 сентябрьдә инде безнең бу идара итүче компания юкка чыкты инде, үзенең эшчәнлеген битерде. Менә балансны нольгә китерделәр. Хәзер безнең илнең статусы правовой поледа инде Союз Советских Социалистических Республик. Управляющий компания үзенең эшен туктатты. Безнең ил белән 28 ел дәвамында идара иткәннәр иде. Менә хәзер Россия Федерациясе, Сызык Россия, якобы ил дип атадылар инде аны. Аның статусы хәзер билгесез. Бу турда юристлар да белә, теге опытныйрак юристлар инде тәҗрибәле булган. Яшьләр, конечно, бу турда догадаться да итми әле. Яшь юристлар без аларга сорау биргәләп карадык. Аннан соң дуслар, менә карагыз әле. Менә әйтәбез бит инде, судлар, халык суды булырга тиеш. Менә бу жильёга теге управляющий компаниялар менә безнең яшәгән өчен, теге коммуналь хезмәт күрсәткән өчен бит инде берничә 10 тапкыр артыграк бездән акча җыялар. Менә монсы да инде моның җинаять булып шутлана бит инде. Менә хәзер бөтенесен бер нигә җыйсак, менә безнең халыкның 28 ел буена ничек иттереп басылып яшәгәне билгеле инде. Моны ачыкладык, бик күп документлар, целый томнар хәзер җыелган безнең инде. Менә шушыны өйрәнеп име. Хәзер дуслар, менә Россиянең менә шушы статусы, менә нейтральный дип атадылар инде аларны, нейтральный, неизвестно, потому что менә Россия Федерациясе Россия дигән субъект права юк. Чит илдә уже международный транзакциялар даже менә Россия Федерациясе паспорты буенча үтми, потому что андый субъект права юк, только СССР.
властьлар признаваться итәргә менә бу турда не хотят, потому что аларга бик не яшиләр аларның байлыклары җитәрлек. Менә шундый мәгълүмат бар, дуслар, менә Татарстанда без бит инде хәзер 8 декабрьдән монда Татарстанда эшне башлап җибәрдек бит инде совет властын торгызу эшләрен. Безнең уже 6 августтан официально Татарстан автономиялы социалистик республикасының югары советы президиумның председателе эшли башлады. Ул безнең Татьяна Александровна Лоскутникова официально 6 августтан безнең совет власты торгызылды Татарстанда и менә актив рәвештә менә совет власты органнарын торгызу бара бит инде. Менә хәзер безгә кемнәр җитми, без аларны собраниедә җыябыз, кешеләргә аңлатабыз. Менә дуслар, сезгә әйтәсем килә, кайбер кешеләр сорыйлар, каясың ул совет власты диләр. Совет власты торгызылды дигән сүздән соң, каясың ул диләр. Совет властын аны урамга чыгып каядан булса эзләргә түгел бит инде дуслар. Совет власты ул без, сез, һәрберегез сез һәм без. Без менә без үзебезнең ил белән идарә итәргә рөхсәт иткән булып чыгабыз. Үзебезнең аңламавыбызлык белән менә шул. Билемле булмаганлык белән, надан булганлык белән, менә правовой наданлык безне шушы хәлгә китерде дә. Без бик яхшы гына әйттереп, үзебездәге менә гади халык идарә итә алабыз. Үзебезнең илебез белән, үзебезнең территориябыз белән, например, без Республика Татарстанның, менә Татарстан автономияле республикасының территориясе белән идарә итә алабыз да. Безнең специалистларыбыз да күп, менә алар оккупационный режимга хезмәт итәләр. Шуңа күрә, дуслар, безнең бүтән чарабыз юк. Яңадан берләшеп, җыелып, советларга җыелып, собраниеларда үзебезнең проблемаларны чыгарып салып, аларны хәл итү юлларын бергәләп, киңәшләшеп уйларга тиешбез. Менә шуңа күрә, мин хәзер мөрәҗәгать итәм. Кайсы якларда безнең исполкомнар эшли, безнең кайсы якларда халык советлары урнаштырылган уже, оештырылган. Менә сезгә мөрәҗәгать итәм. Бу Казан шәһәре, бу Нижнекамск шәһәре, бу Ярчаллы шәһәре, Әлмәт шәһәре, Алабуга шәһәре, Алексеевский район, Зеленодольский район. Менә сездә халык советы депутатлары оештырылды инде. Менә сезнең собраниеларыгызга сезнең халык информация алыр өчен килергә тиеш. Атнага 1-2 тапкыр собраниелар үтсә, ул бик яхшы. Менә хәзер мин мөрәҗәгать итәм Түбән Камада яшәүчеләр өчен безнең атнага 2 тапкыр собрание үтә. Җыелышлар үтә, менә халык җыелышы дип атала инде ул. Советлар Союзында менә ничек булган, барысын да кире урынына кайтарабыз, дуслар. Менә бу җинаятьчеләрне властьтан куып чыгара вакыт җитте. Шуңа күрә без оеша башладык. Менә шулай җыелышлар ясыйбыз. Халыкка җиткерәбез чынбарлыкны, мәгълүматны, дөрес мәгълүматны, нәрсә эшләргә кирәк икән, нинди хәлдә калдык без, пенсионерларыбыз нинди хәерчелектә яши хәзер, яшьләребезгә эш юк. Менә шундый бик күп безнең хәл итәсе ниләребез, мәсьәләләребез бар. Менә шуңа күрә, дуслар, Түбән Камада атнага 2 тапкыр җыелыш. Бу вторник, значит, сишәмбе була инде, 18 сәгатьтә, и шимбә көнне 15 сәгатьтә. Адрес собраниеның Лимаева скверында, 8-нче дом и Сокольный этаж. Менә шунда безнең зур собраниеларыбыз була. Түбән Камалылар, килегез, собраниега бик күп мәгълүмат бирәбез. Менә монда 8-10 минут эчендә генә сезгә мәгълүмат биреп бетерергә мөмкин түгел. Шуңа күрә, хәзерле дуслар, чынбарлыкны беләсегез килсә, балаларыгызның якты киләчәге кызыксындырса, безнең собраниеларга килегез. Без һәрбер сүзне аргументлап, бөтенесен аңлатып, полкаларга куеп, сезнең сорауларыгызга җавап биреп, үзебезнең эшләнгән эшкә отчет биреп, собраниелар ясыйбыз. Ул протоколлар төзелеп, шулай оештырыла. Менә шулай итеп, дуслар, сезгә бүген менә шундый объявление ясыйм. Казанда да бу. Казандагы собраниенең адресы тоже Моторная 60А. И вторник көнне тоже 18 сәгатьтә собраниелар үтә. Атнага 1 тапкыр. Менә шулай итеп, дуслар,
үзегезнең районнарда, шәһәрләрдә бергәләшү ягын карагыз. Чөнки безнең ил белән хәл идарә итүче юк. Пока монда безнең нидә районнарда менә карыйсың, шәһәрләрдә әле пока билгесез. Безнең ил теге бесхозный булганы билгесез, потому что бөтенесе коммерсантлар, алар үзләренең табыш алу үстендә эшлиләр. Автозаправкалар эшли, потому что алар табыш ала. Магазиннар эшли, потому что алар табыш ала. Анда продукциялар килеп тора әле пока теге текә генә борылышлар юк. Менә шуңа күрә сез белеп торырга тиеш. Совет документлары алырга тиеш. Менә безнең Түбән Камада паспортлы стол эшли, Казанда эшли, Чаллыда эшли, Әлмәттә эшли. Паспорт өстәле и советлар документы алу турында уже сезгә кичекмәстән уйларга кирәк. Чөнки Россия Федерациясе уже ябылгач, чит илләрдә Россия Федерациясенең паспортын уже документларын кире кагалар. Сезнең проблемалар булачак алда. Шуңа күрә совет документлары беренче вакытлыча документ справка алагыз, что сезнең СССР паспортын изъяли законсыз рәвештә. Икенчесе, үзегезнең балаларыгызны тәэмин итегез. Советлар Союзы гражданины дигән справка белән, потому что сезнең балаларның гражданствосын тоже отобрали. Россия гражданствосы язалар сезнең туу таныклыкларына, бу дөрес түгел. Оннан соң өченче документ советский, онса сезнең торакларыгызны Советлар Союзы реестрына теркәргә кирәк. Законсыз рәвештә сезнең, то есть безнең бөтен безнең квартирларны приватизация дигән булып, менә шушы управляющий компания безне алдап, безнең квартирларны ордерларны җыеп алып, үзләренең реестрларына кертеп куйдылар. Менә шуңа безгә хәзер кире кайтарга кирәк. Менә исполкомнарга мөрәҗәгать иттегез. Казан шәһәрендә, Нижнекамск шәһәрендә и Чаллы шәһәрендә пока 3 исполком полноценно эшлиләр. И бүтән районнар өйрәнер өчен ничек итеп башлап җибәргә бу эшне, безгә тәҗрибә алыр өчен килергә тиеш булачаклар. Менә шуңа күрә бу эшне яңа баштан оештыру өчен, дуслар, бу Татарстанларга мөрәҗәгать итәбез. Безгә шалтыратыгыз, безнең телефоннар бу видео тасманың астында булачак. Эшне оештырмыйча бу оккупациядан чыгу мөмкин түгел. Шуңа күрә, кадерле дуслар, Советлар Союзы гражданнары, тагын бер тапкыр мөрәҗәгать итәм. Яңалыкларны тыңлап торыгыз, собраниеларга килегез, менә безнең каналга язылыгыз, подписаться дигән кнопкага басыгыз, колокольчикка бассагыз, сезгә уведомление килә. Яңа видео өстәделәр каналга дип, шулай итеп безнең телевидение ролен үти пока безнең канал. Ну, менә безнең шундый өметләр барлыкка килде, телевидениега тоже прорвемся. Беренче видео сюжетлар уже безнең килеп чыкты, менә каналда карагыз. Дуслар, шуның белән пока төгәлләп торам. Яңалыкларны өстәп торабыз. Каналдан карап торыгыз, рус телендә дә, татар телендә дә. Шуңа күрә каналны ачыгыз регулярно. Татьяна Александровна тоже чыга, прямой эфирлар белән чыга. И мондай кыска роликларны тоже өстәп торабыз. Үзегезнең таныш белешләрегезгә җибәрегез, WhatsApp буенча җибәрегез, социальный ситтә совет властын торгызуны тизләштерү өчен сезнең ярдәмегез кирәк, дуслар. Яра, шуның белән төгәлләп торам мин бүгенге чыгышны. Исән сау булып торыгыз, дуслар, киләсе очрашуларга кадәр.